Sizin bilen onlayn Pencerşembe sahifası Hamin Milevşe Rizvanova. Rap 1970 yılda New York şehirinin Bronx rayonunda barlıkka kile. Jırlı Dilus Hakimjan. Yalğızın fatirda hisler kabak şuvala. Eyim min divana, bu dünyaga aşık divana. Hallerim ne bileyim diysen, kara gözüme gerek değil başka sözler. Işran özüme üpke dolu tütün, şulla yütte her gün. Üpke dolu tütün, şulla yütte her gün. Üpke dolu tütün, şulla yütte gümür. Sensiz ötken gümür mina gerek değil. Kimler sözne birdi yalğışqa, kimler bizni sataştıra. Tulğan ayğa qarab көңілләрем тула. Seni oylaganda, oylaganda. Kimler sözne birdi yalğışqa, kimler bizni sataştıra. Tulğan ayğa qarab көңілләрем tulla. Seni oylaganda, oylaganda. Beşerning təmin biləsimi? Min biləm ağlar aşı bula. Başını yuğaltıp yaratqaçdın, yürekte tiren yaralar qala. Hallerim ne bileyim deysen, qara gözüme gerek değil başka sözler. Işan özüme sensiz ötken yıllar, ağlar yıllar değil. Sensiz atkan tanlar, ağlar tanlar değil. Sensiz yazgan jırlar, ağlar jırlar değil. Senden başka aytırsınla birini gerek değil. Kimler sözne birdi yalğışqa, kimler bizni sataştıra. Tulğan ayğa qarab көңілләрем tulla. Seni oylaganda, oylaganda. Kimler sözne birdi yalğışqa, kimler bizni sataştıra. Tulğan ayğa qarab көңілләрем tulla. Seni oylaganda, oylaganda. Seni oylaganda. Oylaganda. Seni oylaganda. Selam Dilus. Hayırlı kеш. Bik şadmın seni көрүмө. Менде. Senin әлегенә башкарган җырың, ул рэп стилендә. Синең авторы син. Әйе. О җырның. Син нишләп ул юнәлеш синең күңелеңә якын? Беренчедән, бу актуаль музыка хәзерге вакытта. Ну, аның өчен генә түгел, минем өчен бу жанрда үзеңнең хисләреңне бирүе җайлырак. Сүзләр дә күп. Димәк, син үзеңнең күңелеңдәге уйларыңны шул җырлар аша. Мин үземне бу музыкада табам. Аңлашылды. Шулай дисәң була инде. Синең берничә рэп стилендә язылган җырың бардыр инде, әйме? Әйе. Ничә алар? Алар хәзерге вакытта 4, урысча әйткәндә 7 бар дип әйтсәк. Социаль челтәрләрдә. Әйе, социаль челтәрләрдә. Сез социаль челтәрләрдә Тыңлый аласыз. Хакимҗановның җырларын тыңлый аласыз. Бұлай yazılған жырлар да бар, башта, кайсыдыр диктофонда, кайсыдыр сүзләр, алар телефон içinde. Ничек ул синең башыңа килә дә син шундук аны диктофонга язасыңмы? Әллә утырып телефонгамы, әллә инде каләм белән кыягызга төшерәсеңме син? Каләмгә мин язайдым элек, 14 яшьтә мин яза башладым сүзләр. Инде менә дустым белән шулай утырып, аның өенә кунакка килеп, без битлар тыңлыйдык. Һәм шунда 14 яшеңнән иҗат итәсең. 14 яшымнан язам, әйе. Алай чыгарганым юк иде, мин беренче җырымны теге елның майында чыгардым. Син шуны хәле хәтерлисең һәрбер. Ул ниндидер хис кичерешләр, ниндидер гашыйк булулар белән бәйләнешлеме? Бәлки, минем өчен музыка ул музыка кешенең халәте. Ул иштән чыкмаса, ул музыка түгел, һәм ул
артист түгел, ул кеше. Бу синең күңелең, бу синең Әйе, уйларың, бу минем. бу син. Бу мин. Дибесен алайын. Күпме қарасам да қарап қоймын Иділ бойы қайынларына Алар жетекләшіп яланайық Шығар төсле иділ ярына Мен яратам сізді қардашларыны Құрмет еткен кебек яратам Уңа күрә сезгә бағышланған Йөрәк жырларымны яңартам Мен яратам сізді қардашларыны Құрмет еткен кебек яратам Шуңа күрә сезгә бағышланған Йөрәк жырларымны яңартам Қайынларның жердә тирбәлүе Рәхәт бирә минем күңелгә Белмим күпме туры килер икән Туган илем буйлап йөрергә Баганалы юлдан күз алмыйча Моңсуланып тора имәннәр Моңсу имәннәрне иркәләргә Нәзік билле җилләр килгәннәр Баганалы юлдан күз алмыйча Моңсуланып тора имәннәр Моңсу имәннәрне иркәләргә Нәзік билле җилләр килгәннәр Мин кояшка таба, таңга таба Яз түренә таба юл алам Кайын арасыннан үләннәргә Үзәннәргә кереп югалам Әгәр сездән айрып еракларга Алып китә калса юлларым Кайын шаулавында ишетермен Туган илнең үлмәс җырларын Әгәр сездән айрып еракларга Алып китә калса юлларым Кайын шаулавында ишетермен Туган илнең үлмәс җырларын Туган илнең үлмәс җырларын Дилес, Әйе, мен сиңа уен әзерләдем. мин әзер. Мен ышанам, бу уен, кем бу нәрсә бу дип атала? Әлеге синең башындагы кемнедер? Мин беләм, һәм безнең караучы тамашачыларыбыз белә, әле син белмисең. Син миңа сораулар бирергә тиеш булачаксың, ә мин аларга яки әйе, яки юк дип кенә җавап бирәчәкмен. Син әзерме? Әйе. Миләүшә, мин кешеме? Әйе. Мин исәнме? Син исән түгел? Мин исән түгел. Юк. Бәлки мин җырчыдыр? Юк. Мин җырчы түгел. Так. Безнең Дилес уйлый бик каты. Уйлыйм. Миңа 30 яшьтән 50 яшькә хәтлек идеме? Әйе. Әйе. Мин театраль сферада эшләгән кешеме? Юк. Мин кеше? Әйе. Так. Что дальше спросить? Что спросить-то? Все у меня фантазии нет. Шаг. Әйе, бу музыка белән бәйле булгач та, төрле Семья... шәхесләр булырга мөмкин. Мин музыкага бәйле кеше. Әйе. Мин композитор. Әйе. Мин Беләсеңме? Рөстәм Яхин. Юк. Мин сиңа шундый бер әйбер генә әйтәм. Бу бик атаклы классик композитор һәм татар классик түгел. Бөтен дөнья классик музыкасына керә. Бетховен. Юк. Кемнәр бар исең әле анда? Якынрак килә башладың син. Шулар арасында кеше бай бит. Шулай бит? Әйе, шулай. Әйе. Әйдә, кем бар тагын анда?
Kimler barsan әле unuttum. Мен баштан Театральное чеп китте. училище, музыкальная грамота, Милеша Эльдисон'dan музыкальная сәлем. литература. Так, Бетховен. Unuttum, мен, короче, не помню Син аның композиторов. көйләрен әлбәттә тыңлаганың бар. Бардыр инде. Аны социаль числәләрдә дә аның бик күп язган көйләре бар, сонаталары бар. Да Винчи. Член Венской классической школы, Челентано. Гайден, Білмеймін. Бетховен и кем? Гайден, Бетховен и немец же, да? Жоқ, Немец түгілме? жоқ, Австриец? Австриец. Мен білем аның кім екенін. Әйе. Ұныттым есімін һәм фамилиясын. Әйдә, мен сиңа, ну, Бірінші харфін айт, фамилиясын һәм мен айтам. миңа Дилис моның өчен шоколад бирәчәк. Біздің буфетта қойнар шәй. Ярар. Буфетта келгәч Мин ошағыз. кирешәм. Тәмле. Ма хәрәкәт. Икенче хәрефе юма? Юк. Е. Юк. Хәрефләр киттек без. Мен Юк. білмеймін. Биреш- Моцарт! Молодец! Дилүснең әлеге театрда җырлар башкара торган рольләре булмаса да, ул инде күптәннән татар халкы җырларында, татар җырларында бик яратып башкара. Синең яраткан җырларың бармы? Минем жырларым, минем яраткан жырларым. Син үзең язган җырлар, ул синең яраткан җырларың, әйме? Әйе. Менә татар халкында җырлана торган җырлар. Әлбәттә, мындай жырларга минем мәхәббәт кичкенә чактан тугандыр. Минем әнием гел өйдә булганда жырлап йөрийде һәм мин шуны ишетеп алып, шул вакыттан ничектер минем колакка кирип калган. Димәк, синең әниең җырлый, әйме? Минем әнием җырлый иде. Дилүс, киләсе җыры? Киләсе җырымны сезгә башкарып китәм һәм аның исеме Өчеп кайтам. Җырлый Дилүс Хәкимҗанов, баянда Ильяс Шарипов. Өйенкілер соң шоқырымдарыны Ұлы жия миңа қойындар Эй ауылым ұшып қайтам сиңа Бәхет хисләрендә туйынып Йөгрә тау астына düşәм Шишмәләрдә ирнең чыгадам Кичләрен Тальян гармун тартып Әнкәй сине тагын йылатам Кичләрен Тальян гармун тартып Әнкәй сине тагын йылатам Искә төшер узган яшьлегеңне Оныт әнкәй, оныт картлыгыны Сине бу җирдә хәсрәтне күп күрдең Татып калчы бераз шатлыгыны Йөгрә тау астына düşәм Шишмәләрдә ирнем чылатам Кичләрен Тальян гармун
Güler sonun şakrımlarını Bıyıgıp bala tanış koyunlar Avalıma ışıp kaytsam da min Kitüleri bigrek duyunlar Yügre yügre tav astına düşen Çeşmelerde irnim çılatam Ak işlerin kalyan garmon tartı Ben keysini tağını yılatam Ak işlerin kalyan garmon tartı En keysini tağını yılatam Biz oyunun ikinci bölüşüne koşarız. Dilus Әзер. birinci özünün bilgisiz kişisin atadı. İkincisi şolay uq müzik dünyası bilen beylenişli başladık. Мин тере әйбер түгел. Мен оны тірі түгел деп айта алмаймын. Мгм. Мин музыка белән бәйле. Әйе. Мин җыр Бейлі. бик бәйле. Бик бейлі музык. Мин скрипичный ключ. Yok. Э, Дұрыс yok da. Дөрес якта. Әйе. Музыка içinde бар бу әйбер. Җыр içinde. Инде Әйе. музыка бәйле бит. Әйе бар. Так, музыка бәйле. Мгм. La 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 la. Мин bütün iller, bütün nasyonalistik bu татарча. Bütün milletler, millet jırları, bütün millet jırlarında var. Әйе бар. Var mı? Бик яхшы сорау һәм синең дә бар. Min, belki min sözlerdir. Jırның sözleri. Юк, бик якын. Dilus. Bik yakın. Ugaday melodiya. Min ki. Әфәрин. Безнең Dilus икенче турда бик тиз арада үтте. Telefon dəşmiyim son qayıblı Bizden hislərni Kimlərdir bərdirdi Hislər soğutqış Ləmin bu qapqınğa Yereksizlik haman Seni oylağanda Telefon dəşmiyim son qayıblı Bizden hislərni Kimlərdir bərdirdi Hislər soğutqış Ləmin bu qapqınğa Yereksizlik haman Seni oylağanda Ötdi yazlar Ötdi şeyler Ötdi qışlar Gelip җитте күзләр Qarayım qapat көзгегә Үземне tanımayım Нәрсә булды безгә Мин шуны аңламыйм Алло, hello Ничексең хәлләрең Нигә сөйләшмисең Әллә үпкәләдең Алло, гафу Мин кабат ялгышам Телефонны алучы юк Мин кабат саташам Урлап киттең көннәремне Калыр зинһар төннәремне Синсез үткән гомеремнең Мин югалган каралышын Атаган нинди көне Әлбәттә хәтерләмим Ул хәзер монда юк Ишетергә теләмим Юк мин исерек түгел Мин әле айнымаган Синең саннарыңны Кабат яктан чиямалар Мине аңламыйлар Telefon dəşmiyim son qayıblı Bizden hislərni Kimlərdir bərdirdi Hislər soğutqış Ləmin bu qapqınğa Yereksizlik haman Seni oylağanda Telefon dəşmiyim son qayıblı Bizden hislərni Kimlərdir bərdirdi Hislər soğutqış Ləmin bu qapqınğa Yereksizlik haman Seni oylağanda Алло. Telefon dəşmiyim son qayıblı Bizden hislərni Kimlərdir bərdirdi Hislər soğutqış Ləmin bu qapqınğa Yereksizlik haman Seni oylağanda Telefon dəşmiyim son qayıblı Bizden hislərni Kimlərdir bərdirdi Hislər soğutqış Ləmin bu qapqınğa Yereksizlik haman Seni oylağanda Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең
Сәхифә ахырына якынлашты. Дилүс, сүзне сиңа бирәм. Нинди теләкләрең бар безне караучы дусларыбызга? Кадерле тамашачыларыбыз, сезне 8 августта үтәчәк 2 Тамга режиссура лабораториясында көтеп калабыз. Безнең эскизларыбызны карарсыз. Петербург урамы 55Б йортында урнашканбыз. Рәхим итегез. Сау булыгыз, дуслар. Кариев театры белән булыгыз.